Фиулин күзәтте. Снимай предохранитель, взводим. Выстрел. Бу кинодагы кадрлар түгел, бу безнең бүгенге чын барлык. Танклар гөрелтсе, автомат тавышлар һәм инструкторларның көр тавышлы күрсәтмәләре. Полигонда көзгә томан урнына кырга куе төтен ята, дары исе килә. Өлешчә мобилизация буенча җыелган ир-атлар шундый мөхиттә чыныга. Менә монда танкка каршы һөҗүм итү алымнарын искә төшәләр. Авыр техниканы сафтан чыгару өчен аның төзелешен белү шарт. Техниканың һәр төре үзенчәлекле, аның шартлауга тиз бирелә торган нечкә детальләрен белергә кирәк һәм әлбәттә аннан саклану юлларын. Полигонның бу өлешендә зенитчылар шөгыльләнә. Куе төтен көчле тавышлар астында да бер-береңне ишетә һәм туя белергә кирәк. Күп нәрсә төгәллектән тора. Егетләр армия елларындагы хәрби гамәлләрне искә төшерә. Мен Дальний Востокта шушындай мындай юк түгел, икенче төрләргә бирдә, тоже зенитныйда служить икән. Ни искә төшерәбез, өйрәнәбез дә инде. Өйрәтәләр командирлар. Әйбәт тәртип. Полигондагы өйрәнүләр бу атна башыннан бирле бара. Хәрби укулар октябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Зур мәйданда берничә юнәлеш буенча төркемнәргә бүленеп шөгыльләнәләр. Шәһәр бина эчендә чыкырдак корал белән идрә итү күнекмәләре ныгытыла. Медицинага игътибар зур. Дөрес итеп жгут салу, укул кадау усулларын да белергә кирәк. Хәрби хезмәттәге егетләр солдат чагыбыз искә төшә ди. 11 елларда хезмәт иткән. Мен дә корабльдә матрос булып званиесендә инде. Обеспечениедә тордым. Армиядә 3 елда өйрәнгәнне монда 3 көндә уже искә төшеп басал бөтен кешеләр. Ачык урында ятып аталар, бина эчендә диварларга ышыкланып, тәҗрибәле офицерлар мишенга тигән ядрәләрне саный. Төз булу өчен шунда ук киңәшләрен бирә, аңлата, үз мисалында күрсәтә. Подготовка началась с 3 числа. 3 октябрьдә әзерләнә башладык. Бу территориядә 6 уку урыны оештырылган. Аларның барысында да корал бар. Шәһәр эчендә траншеяда эшләү, бинаны саклау, хәрби медицина әзерлеге, инженер әзерлеге. Шулай ук атмыйча гына башкарыла торган күнегүләр дә бар. Танк училищесы полигонында осталыкны арттыру мөмкинлекләре зур. Монда төрле хәрби белгечлекләр буенча күнегүләр бара. По специальности я стрелок. Хәрби белгечлегем буенча мин атучы. Мәскәүдә почетлы караулда хезмәт иттем. Анда да өйрәнгән идек. Мондагы техника белән айырма бар, әлбәттә. Помочь нашим ребятам, которые находятся на линии фронта, также патриотический долг. Монда тирә-күрше төбәкләрдән килгән егетләр дә тәҗрибә туплый. Мисал өчен Башкортстан егетләреннән аерым бер рота тупланган. Танап алышында туда-сюда. Без монда икенче көн нәмә учебкага йөрибез, шул өйрәнәбез инде. Буганда менә шул атырга, хәзер атырга йөрибез. Нәрсәдән атасыз? Автоматтан. Монысы төнгә күренештәр. Офицерлар тавышы автоматныкыннан да көчлерәк. Беренче карашка дөм караңгыда кораллардан чыккан ут чаткылары гына ялтырый кебек. Тәҗрибәле һәм сизгер хәрбиләр барсын да күреп тора. В данный момент отрабатываем оборонную технику. Монда оборона техникасын өйрәнәбез. Атучылар коралны атуга әзерләргә, душман кискен һөҗүм иткән очракта һөҗүмнән сакланыр урын табарга һәм шуннан душманга ут ачарга өйрәнергә тиешләр. Мондый хәл хәтта КППда басып торганда да килеп чыгарга мөмкин. Дәресләр көн саен 10 сәгать дәвам итә. Төшкә кадәр 6 сәгать, көннең икенче яртысында 4 сәгать. Әзерлекнең җитди булачагын танк училищесы җитәкчелеге егетләргә атна башындагы очрашуда ук әйткән иде. В течение 10 суток мы с вами проведем одиночную подготовку. Башта без 10 тәүлек дәвамында һәркем белән аерым шөгыльләнәчәкбез. Бу армия сафларында качандыр алган белемнәрне яңартырга ярдәм итәчәк. Офицерлар исә офицер вазифасында алган белемнәрне искә төшерәчәк. Хәзер көн тәртибе үзгәрәчәк. Сез хәрби атышларда, рота батальон әзерлегендә катнашачаксыз. Физик әзерлектән тыш күңел ныклыгы, бердәмлек һәм бер-береңә ышаныч терәк була белергә кирәк ди утны, суны кичкән офицерлар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.